Элек тұрған Челны Горстрой. Бізде бір Нариман деген егет ішледері редакциясынан шырасын бір мезгілден сын кетедірі шунда Челны Горстройға инженер болып ма. Анда туйдырғаш бізге қойтадыры яңадан, менен 10 яшқа үлкенірек. Шунасы яңадан кетедірі. Шуна көре мен 15 жыл газетте ішлегеш. Ашуымы келіп редакторға алдым да, ашуым келмеді енді, мен айтам. Нәрсе қызық кетті, танқитлерге ярамай, жетекшілерге бойсына башлағаш, газет мэрияға бойсына башлағаш, тігіні язырға болмай, мұнды язырға болмай. Шынасы енді ғариза яздым да кетерге. Ол ойлады, бұрылып қайтырал деп, çünkü біздің редакцияда шулай айталар, бұрылып қайталар бір неше айдан. Мен қайтмадым. Шынасы ол енді орынбасар етіп те шақырды бір юлы. Çünkü аны бүтән мұхаррирлеріні бүләкләділер. Хатта АК машинасы білән, жеңіл машинасы білән, Жигули білән, анарға бір нәрсе бермәділер. Юбилей болса да 55 яшы. Шуңа күрә ул инде аңлады да, урынбасарына хатта берділер шул АК деген машина. Шуңа күрә ул урынбасарын іштен түсіріп, шул ішінен инде азат етіп, мені шунда шақырған. Мен жоқ, мен инде тайлар шекілі әлі азатлық иреккә шығып китә бит. Алар жүгәнне яратмыйлар. Шуны шикелле әйтәсе килә, мин шундый тай шикелле инде дидем. Мен әйтәм, не кирәк ул миңа? Апам әйткән, башта әле 90-нчы еллар башында, ул 92-нчы елдамы мөхәррир булгач, безнең 88-нчы елда анарга урынбасары Маржайы, урынбасары татар кирәге. Ул мин белән сөйләште, синди актив чыгыш ясап планёркаларда шулай. Ул имеш мине урынбасар итәс килгән, чөнки татар булырга кирәк. Апам әйткән, кеше булырсың кеше арасында. Безгә әйтәләр, ул ди урыс, Марҗаның урынбасары урыс ие. Аягынга ди аягын сөртә планёркада. Шулай әйтәс килә, анды кимсеткән, не кирәк ул, мен әйтәм. Киноны карагансыздыр әле, нәрсә дигән әле, Зигзаг удачи. Шунда бит Евстигнеев уйный. Ул ямсыз рәвештә бәя бирә калашка имеш. Әйтә, лучше остаться одной, чем терпеть оскорбление ди. Шулай килә. Ул бит мәсәлән Дубровский. Ул әгәрдә баш иеп шул нигә кем әле булды бай инде машина атасы. Әгәрдә уларга баш иеп нитсә, ул аны ярдәм дә итәргә, моның горурлыгы көчле. Шулай килә. Кеше мәсәлән ярлы яшәсә дә горурлыгын беркайчан сатмый ул горурлыгын. Ул инде куры ипи дә ашар, әмма үзенең горурлыгын беркайчан да сатмас та, баш имәс. Бер ягыннан бәлки ул хөрмәткә лаектыр андый кешеләр. Аны әйтә алмыйм. Сез үзегез инде уйлагыз, мин белмим. Нәрсә әйтәсем килә шул хакта. Риза булмадым газеткә. Мен әйтәм, мен инде өйрәндем, үземнең газетымны чыгарып, теләсә нәрсә язам анда. Үзеңнеке булгач, хатта армыйсың да. Ул газеттә гел нәрсә кушалар. Сез ышанмассыз инде. Мәсәлән, ничә айлар узгач, мен аны бер бүлмәдә карасам, кояшта тәрәзәдә яталар, алар саргай беткән. Мин күз ташладым да, инде қарасам анда қарашмы, күзме инде. Мен әйтәм, минем кайсы язган мәкаләләрем беренче биттә. Күп булса 15-20 юл. Нихатлы нервы бузып шуны мен әйтәм. Шуны табырга, шалтыратып КамАЗга, нихатлы этләнеп шуны язганым мен әйтәм. Шуны искә төште дә мен әйтәм. Нәрсә өчен безне? Хатта кайсы вакытта әбиткә дә җибәрмидер, берсе урыс шунда җаваплы Сархатип шул язсыннар дип, шундый мыскыл итеп. Шуны әйтәсе килә. Урыс малайы, атасы черкес, анасы Маржа, Женя дигән, миңа әйтәдер, война войной, обед по расписанию ди. Шуңа күрә без аны белән китәдер икән. Ул юл буена тигене көләдер, җаваплы Сархатиптан тигенең нервный, бигрәк нервный. Ничек бер ничә хата җибәрсәң, үзгәртеп куйсаң хатаны биттә. Ул яңадан перепечатка ясарга кирәк. Склейка ясап, шуны каләм белән, ручка белән сызып, йыртып, өчен кылана, әйтерсең циркта бер аренада бер клоун кыланган шикелле
Шунда бит әшәке итәдер. Аны да имеш редактор шунасын килгәч, аны безнең бергә эшләгән менә шул хатын-кыз күтнә типте, чөнки бер вакытта килгән берәү игълан итәргә газетта. Бу акча ясарга уйлаган. Нигә кирәк сезгә ул ди? Әйдәгез менә компьютерда мин сезгә ясап бирәм, сез стол басайын ябыштырырсыз. Инде баш мөхәррир белеп алган да күтнә типкән сугыдан мәйтәм. Шулай булган инде, нәрсә инде. Ул хатта теге төрлечә акча ясыйдыр, төрле ысул белән я кинотеатрларның сөйләшеп анда берничә 25, 30, 50 сум алып ай сайын аларның репертуарын имеш. Шу мәсәлән кинотеатр Россия дип, мин шунда да мәсәлән киносетка чакыралар. Я шәршәмбе көнне мәсәлән 2 кино обедка кадәр, төшкә кадәр, төштән соң 2 кино. Шуны карыйдыр барып яшернеп. Миңа шу гор киносетның җитәкчесе әйтәдер. Язали газетка реклама дип, теге анонсымы, ниме, рецензия. Бу урыс җаваплы саркатип уздырмыйдыр аны. Мәйтәм, нигә уздырмый икән? Ул имеш тегеләрне алардан акча алып торган. Әле урыс әйтә бит, сколько веревочки не виться, конец найдется ди. Тотканнар. Менә шулай. Соңдан улай имеш хатта теге Казанга, нигә югары советка жалобалар кырып йөри, төрлечә әллә нәрсә язгалап. Бәрбер ярдәм булмаданнарга шулай башын изде дә китте дә калды. Бер юлы килде безнең урынбасар, минем язуга бәйләнәдер. Нәрсә бәйләнә? Мәйтәм, шул җаваплы саркатип гомер буена бәйләнәдер, бер нәрсә табырга, бер гаибен материалның репортажны монда укып, менә ничек нәрсә ди, урындыкларга теге табуретка теге нәрсәле крутящийсына утырган, менә как смачно ты написал дип. Бу урынбасары ни? Син дөрес, менә ошамый, тегеләй булай дип. Ничә елдан соң инде килеп, мин инде газетта урысча әйтмеште, ведущий журналист булганда акча күп, ул килде дә эшсез йөри. Миңа әйтә, менә ди гөмбәләр турыннан мин ди открыткалар чыгарам. Син минем идея, минем открыткалар, син аны бастырасың. Син акча бир. Ул ди халык аны ди алып бетерә. Мин инде уйладым, син татарны хәйлә итеп алдыйсың килә. Тотмый әйтәм йодрыгымны. Бирдем мин сиңа акча. Менә әйтәм, кичә минем өстемнән хуҗа булып, әллә кем булып мыскылыйлар, хәзер инде икәү дә эшсез калдылар. Тормышта шулай егетләр. Әгәр дә сезне җитәкчегез бүген мыскыллый икән, сез борчылмагыз. Аллаһ Тәгалә бәрбер теге алыштыра урыннарны, теге Габдулла Тукайның шигыре бар, баскыч дигән, өстәге теге баскычның нәрсә инде теге баса торган җирләре инде урысча әйтмеште, ступенькалар мактанганлар инде, горурланалар имеш. Менә без өстә кул белән безне ди теге бакчачы, ягъни садовник тотына, астагы ниләрдән көләләр, сезгә дип пычрак аяклары белән баса дип. Шул вакытта бакчачымы, садовник килгәндә, башкычны әйләндергәндә куйган, инде астагы өскә булган. Шул шикелле әйтәсем килә, тормыш үзгәрәчәк. Әгәр дә сезгә бүген катлаулы авыр булса, бер дә кайгырмагыз. Бу сездә Аллаһ Тәгаләдән сынау. Ул сынау, кемгәдер ул сынауны яман шир белән җибәрә, Алла сакласын. Кемгәдер мәсәлән аяк кулдан аера. Сезгә мәсәлән шундый сынау, һәр кешегә ул ниндидер сынау киләчәк. Шуны әйтәсе килә. Ул авырга Аллага шөкер дигез дә, шунда минемчә ни, ул бик тә зарланмагыз. Чөнки анардан да инде катлаулырак ихтимал бер нәрсә килеп чыгарга. Шуңа күрә әйтәсем килә сезгә, бераз тәҗрибәле кешедән сезгә киңәш, борчылмагыз. Инде нәрсә әйтәсем килә. Башыгызны имәгез. Пайгамбарыбыз галейһиссәлам бер хадисне әйткән бит. Аллаһ Тәгалә шир бирә. Шунарда да ул шул ширдән ди бер ниди ысул бирә ди. Шуңа әйтәсем килә. Менә әле чагыштырып карагыз бүтән кешеләр кайгылар белән. Шунда аңларсыз, мин Николай түгел икән. Менә мин кайсы вакытта карыйм да, менә яшьләр, мин инде өлкәнрәк, мин яшьлек китте. Каршыма Аллаһ Тәгалә ишеткән шикелле, аяксыз, кулсыз яшьләрне җибәрә. Мин әйтәм, менә Аллаһ Тәгалә миңа акыл күрсәтә, рәхмәт. Мин әйтәм, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Киләчәкне тыңлагыз, кызык булса.